Өткен шыр 80 жылларның атанынан башлап инде. Шактый катлаулы шыр. Анда безнең үзгәртеп корулар башланды, хәрлек җилләр исә башлады кебек. Шуннан бер нидән башлый вакыйгадан Ельцин килде Казанга. Ул Россия Югары Советы президиум председателенде. Ринат Мөхәммәдиев Россия Югары Советында депутат иде. Алар ничектер теге шактый гына танышканнар. Шуның чакыруы буенча бу вакытта инде Ринат Мөхәммәдиев язучылар, Татарстан Язучылар союзы берлеге җитәкчесе, шул Тукай клубында җыелды халык, төп массасы инде моның язучылар. Һәм шунда Ельцин килде. Һәм сөйләде, алай озак сөйләргә яратмый ул. Шулай итеп, күбенчә шул сорауларга җавап бирә булды инде. Менә шунда ул әйтте, нидә берите суверенитеты, сколько можете проглотить дигән сүз. Аны Башкортстанда теге бер вариант әйтелде, аны монда бер вариант әйтелде инде. Шуннан мин дә сорау язып җибәрдем. Әгәр менә шулай алабыз икән теге суверенитны, сез каршылыклар чыкмасмы тарафтан дип диде. Юк, бернинди каршылык килеп булмаячак дип. Вот шундый сүз әйтте. Аннары аның шундый җавабы да чыкты. Нидә Германия газетасындамы? Әгәр бер-ике республика аерылып чыга икән дип, аның бер куркынычы юк дигән сүз. Ну, шуннан башка чират сөйләде инде. Менә шуннан югары ул вакытта урамнар кайный иде инде. Милли аң уянды, урамнарда, Игек мәйданында халык тулып тора иде. Менә шундай шартларда әле әйтим әле, менә ул халык кирәк булган безнең җитәкчеләргә дә. Шәймиев бер тапкыр чыкканда, менә минем бер танышым аны ишетеп торган инде. Ой, халык аз дигән. Күбрәк булсын иде, шунысын әйткән инде. Шунда 30 август битендә, 90 елның бер сессия узды. Ул сессия гадина булмады, бармады. Ике төр бар инде теге арада гадирәк халык депутатлар, улар тиякка кергә дә, уякка да кергә дә мөмкиннәр кебек инде. Аннары безнең Татарстан төркеме. Һәм бар иде суверенитет төркеме, һәм дә бар иде менә кире як. Анда аларның народная власть төркеме, ул инде үзләрен демократлар дип санап йөргән кешеләр бу. Һәм бик чәчрәп торган шундый булдыклы теге сүз сөйләп ягыннан инде. Политиканы эшләп ягыннан. Берсеннән берсе нидә сүз остасы дип әйтергә, политик остасы. Аларга каршы тору бик читенә, менә бик. Һәм шунда безнең шөкер бар иде, менә бик булдыклы абзыебыз, Фәндәс Сафиуллин. Аның бер генә кеше кебек итнеме? Менә булуы бик мөһим булды. Анда бар безнең Рузалия Юсупов, әйтик теге, тагын Фәүзия Бәйрәмова, аннан кебек Тәлгат Вәлиев, шул Татарстан төркеменең җитәкчесе, хәзер аны бездә ул башка төрле хөкүмәт эшендә дип була инде, шуңа калгышлыкта юалды. Менә шул Фәндәс абый сүз сөйләгәндә, менә шул тынып калалар иде, бөтен зал тынып калады. Ул менә полковник инде ул. Армиясын әйткәнме? Менә шуның гаҗәп уникаль теге хәл инде. Ул гына түгел, анда булды безнең тагын полковниклар тагын да булды. Инде Сафин дигән бер полковник бар иде.
Шулай ук теге милли хәрәкәтнең җитәкчеләреннән берсе иде. Аннан шушы референдум булганда тану училищесінің укытучысы, шулай полковник, ул менә шушы нинең бик көчле активисты, шулай дип тегендә Халиуллин дигән абзый. Шуннан килеп чыкты милли хәрәкәттән полковник Сәкизәнуллин дигәндә, менә шулай дип. Ну, шунда бик катлаулы барган көрәштә шәккәләшүләр, нитүләр, барына шул декларация кабул ителде. Аллаһ шөкер, 90 елның августы. Менә күпмедер вакыт үтте, менә шул да ук әйтелә башлаган сүз теге демократлар тарафыннан бу безнең моңа хакыбыз юк, аны референдумда кабул итәргә кирәк дип мондый актларны, сәясәтләрне. Анда безнең ниләр, милли әһелләр каршы чыкты. Моңа хакыбыз, халыкара хукукка дигән бик расат бирә, әйбәт дигән кебек. Соңыннан көтмәгәндә, менә 92 елның 21 февралендә шул Дәүләт Советы референдум үткәрү турында карар кабул итте. Нидән бу? Бу тегеләр хаклы булып чыгамы? Юк, хаклы булып чыкмый. Чөнки тегеләр, менә без референдум үткәрәбез дигәч, каршы яктан тиге аптырап калды. Каршы булды шушы референдумга. Шушы депутатлар да тегесе нидә декларация кабул иткән референдум пирашсыз булган дигәннәр, шикеләр көтмәгәннәр бездән монда кыйгышка барыбыз. Анда килеп терелде, нигә дә ул шартнама төзелә башлаган Мәскәү белән. Анда да әйттеләр, моны бар референдумнан аша була дип. Һәм кыскасы, менә шушы референдум үткәрү вакыйгасы бик зур вакыйга булды. Татар халкы тарихындагы иң зур вакыйгаларның берсе бу. Шунда монда зур эшләр эшләнде безгә каршы. Агитация башланды бик нидә, теге әйбәт булмаган агитация бетерә. Менә бу китап. Менә шуны ачып карыйк. Менә мондалар листовкалар бар. Кем тараткан бу листовкаларны? Уларны Мәскәү эшләгән. Менә шул зур тираж белән чыккан, ул булман почта ящиклары юк. Ажгырып берсеннән берсе тигән нирәк шәбә диде, шул моторлар эшләнгән листовкалар. Аннан килеп төште прокурорлар Казанга. Прокурорлар делегациясе. Алар референдумны эзәргә дип килгәннәр. Шуңа вәкаләт алып үзләр җәйендә. Менә шунда менә хәзерге шартларда менә безнең Казан чиновниклары, Татарстан чиновниклары өстә утыручылар. Алар булса, алар күнәдә шунда баш иеп шунда ук. Юк, үткәрмәде ул сәләтләр. Ул чакта безнең хәтта прокуратурада шундый ни бит инде, алар буйсынында кебек инде, имә прокурорлар булар, Мәскәү буйсынында. Менә аларның ни баш прокурор, Казан Татарстан прокуроры инде ләбәк көтәрде тегеләр алдыннан. Әйе, шулай итәбез, ди кушалар шуны эшлибез дип. Аны урынбасары Марсель Мусин шу каршы театрны иштәүче кеше булды. Безнең Татарстан прокурорлары, теге район прокурорларын шалтыраталар, диделәр. Юк, моны я биркәләп, бу законны бузып эшләнә дип әйттем ул. Дөрес әйтте теге. Референдум үткәрергә беркем дә каршы килә алмый, ана законны бузган. Шулай дип теге. Әгәр бер дә булдырылмасагыз каршы дәшергә юк, китегез, отпуска, ялга, тәлән итегез, булмас урында дигән кебек. Һәм Казан прокуроры Сейфихан Нәфиев, аның бик зур таянышы булды. Ул мәрхүм хәзер вафат инде татар зиратында. Менә антабыз безнең шул каһарманнарыбызны, геройларыбызны татар зиратында керәсең дә барасың тургына. Һәм шунда кала сул якта бер шигәнгә куелган, шигән кешенә зур кара һәйкәл. Менә шуның каршында минем Сейфихан Нәфиевнең кабере. Күпләр аның янына бүлчәнгә үтеп китә инде. Менә шушы батырлык коткарып калды безнең референдумны. Шундай кешеләрне. Бик. Уның
бар ебізге мына неде шулай ғажайып хал. Мәскеуден келді. Рамзан Абдуллатов деген кіші Милләтләр Советы рәйсі. Ол мұнда шығыш жасады біздің сессияларда. Қошы болып зерге тыршылар десе, йо, мына шуны құплап шығыш жасады. Аманы Мәскеу қайт қашаны енді бик қаты тепсіктілер. Тағын мына біздің нелер бар. Айрым шақсылар. Нәфәнді Сафиуллины айттым мен, оның мына хатта менің көрші, маржа қадына енді. А вот Сафиуллины я верю деп еттім, мына шылақытты кетім. Онда агитация барады, тияқтаны бек шап бара бетінде. Бек кішілі айтамайды, бек ұсталар алар анда. Шуға маневрлар шлилер, алардың бір народа власти айтамайды түркімі, фракциясы енді. А екіншісі согласие. Маневр білән етіксінен сөйлеттірілер, ямысына сөйлеттірілер, шындайды, статы, әлікәрінде. Илдус Садыков атлы авзабызына біз ынтырға тешті өзіміз. Онда біздің түрелерінің көп әйбірге башы етмеді. Мына ол мұнда ойлаған, бізге қолы қара көзетшілер керек деп. Бикте керек деп. Әгер шулмаса, шынапта, бұл референдумды ізген бұларлар ете бұртымша. Яйындарының резонансы да біне бұшқа көп кемірек бұлар. Нашыл Илдус Абзый Садыков. Біздің машинаға деп жиған ақшасына машина алам деп Мәскеуге кетіп барған, Америка кетіп барған. Шында зақына еріп, нетіп, ең жоғары кемелдегі қалы қара көзетшілеріне шақыртты. Тағын мұнда нашыл референдум атында күзетшілер болды, мына ғади кішілерден де, ғади қызлар, келен, итті, күзетші ұлтында тұралар, әйбәтін ашыл бек керек бұлдалар. Мен өзімде күзетші болдым. 28-ші мәктептен ол темір ел бойындарақ, ол референдум комиссиясы. Бек көп елдерден келді нелер, журналистлар. Олай недайында, қызықсынушылар хәл білен бұлайды. Синхуа агентлығы хабаршысы жошы неге келгеш референдум комиссиясына. Тегілер бірсі де жауап бермеше, шундан мені шығардылар маңыз. Әлі қызық шында неде келіп кіргеш, ең бірінші ол ұштап тұра керек бұл флагын Остинскіге әйлендірдірге. Біздің Татарстан флагында тешінше әйлемелмегендер шылай деп. Анда мәтбуғат күрәші, мұнда бек керегі мәтбуғатының кішілі болуы. 21 февральда иғлан еттілер референдумна, 21 мартта өткерділер. Нашушы бір ай болды мәтбуғат күрәші айы. Онда күрәштің өзегінде тұрды тұяқтан вечерний казань. Онда кішілер журналистлар, амалар керек жақта ялғанға да барып, шул қәтліде бек қаршы ішләділер. Қызғаныш ке біздің мәтбуғат, біздің олай болдыра алмады. Біздің татар мәтбуғаты болған, мені әлкі заманда. Бұл мұстақил болған, кішілі болған, тұқайлар, Американлар, нелер ішлеген анда шул мәтбуғатта. Ол мұстақил мәтбуғат біткеш, нашыштығы совет мәтбуғаты, анда енді милли анда yok, мына қошқанны ішлейлер шуның көп, мына шундайрақ хал еді. Илсер Хайруллина деген журналистны мен нетамен ұнта алмаймын. Шол жерде Ауаз деген газет шығарып, мына шул мүмкін қадар теге миттенді, мына шундай шушышқа жегілді. Субханалла. Талғат Бариев деген егет комсомольский татарida. Атынаға бір шығады ел, һәм шунда бик шәбетіп язады ел сол мақалаларны. Ақыллы һәм үтімді айтып енді. Башқа татар журналистларынан башқа бик аз болды мен шул аз көп мөшәкчеләрдә. Шөкер без матбугат көрәшендә җиңелмәдек, чөнки аңа кушылды безнең язучылар, аңа кушылды безнең галимнәр, юристлар, башка кылган кешеләр. Һәм безнең дә шәп чыкты. Һәм шул референдум нәтиҗәсе шунда җиңдек бит инде. Менә шуны күрсәтә. Тагын нәрсә? Шушы референдумга таянып, Конституцияны эшләдек. Ул суверен дәүләт конституциясы. Һәм аннан соң нидә шартнама Мәскәү белән. Ул да гадина алмады. Мәсәлән,
Фәндәс Сафиуллин белән Рафаэль Хаким бардылар. Шул эштә бик актив катнаштылар. Аларның бик зур тырышлыгы белән Мәскәү белән шартнама төзелде. Россия белән. Һәм бер көнне күпмедер вакыт үткәч, Рафаэль Хаким шалтырата Фәндәс Сафиуллинга. Карал Фәндәс абый, син ишеттеңме анда дип. Бу проект әзерләгәннәр бит инде. Булар. Кабул иткәннәр, шартнама төзегәннәр, кул куйганнар дип, әйме? Ну, билгеле бит инде нәрсә гаҗәпләнә дип Фәндәс абый. Бу бит не башка төрле шартнама дип. Димәк, шушы әзерләгән көннән соң, димәк, бизәткәннәр шартнаманы. Амсызларның хәзер күзлектә караганда бик бит шартнама. Ләкин тигесеннән күп кечерәк инде. Шундай гадәт түгел тормыш. Там нәрсә әйтим инде. Шуннан соң шартнама булды, алсыда булды. Хәзер нәрсә кала инде? Бит конституция бар, әйме референдум, бөтен халыкара акт шундай. Кишле аны бүтән референдум үткәреп кенә аны интергә була, дип күрсәтәләр. Рәхәтләнеп теге Россиягә вакытлар берләшә бирелде Россиягә, теге эше калды үзебездә. Шулай итеп, үсәргә кирәк, халык яшәсен, нидә укысын татарча, нидә татар балалар яшәсеннәр, русчаны белеп дигәндә, шулай итеп теге бар да әйбәт бит инде. Юллар ачылды, ләкин шуннан соң гына чигенү башланды, аңлашылмый торган чигенү. Нәкъ менә шартнама төзелүгә безне әйтә башладылар шул җитәкчеләр, без Россия субъекты дип теге. Менә шуннан соң бөтен хокуклар кимегәннән кими барып, хәзер шушы хәлгә калды инде.